Шәһәребезнең беренче мәктәбе укучысы Никита Паклин хәрби югары уку йортына керергә җыена. Шуңа күрә хәрби әзерлеккә җитди әзерләнә, барлык патриотик чараларда катнаша. Я являюсь командиром нашего... Мин отрядыбыз командиры, мондый ярышларда катнашу миңа максатыма ирешү өчен кирәк булачак ди Никита Паклин. Традицион ягезәле егетләр бәйгесендә барлык шәһәр, 4 авыл мәктәбе, политехник колледж командасы катнашты. Символично, что сегодня мероприятие... Бүген бирегә төрле буын вәкиле иң-иңнәр җыелды. Аларны туган илгә мәхәббәт берләштерә ди Александр Чапков. Тартылу, автобатны сүтеп җыю, йөгерү, противогаз кию, винтовкадан ату, ир балаларга таныш шөгыль. Җиңүчеләр шәһәр һәм авыл мәктәпләре, яшьләр һәм сугышчан бердәмлек командалар арасында аерым билгеләнде. Ветераннар да яшь буыннан калышмаска тырышты. Все равно они почему проводятся? Әлеге ярышлар армия хезмәте өчен яхшы тәргеш. Мәктәп елларында ягезәле егетләр бәйгесендә еш катнаша идем. Яшебез шактый булса да, бүген дә үзебезнең сынарга исәпти Сергей Хватков. Җиңүчеләргә дипломнар һәм исәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйгедә иң мөһиме ватанны сакларга, якларга әзер булу. Рәзимә Кашапова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.